Xayrlı gün, hürmetli televizor qarovchilar. Sizni Shamardan litsey o'quvchilari salamli. Bizning bilan bo'lgan har tomoshachiga ko'tarinki kayf ham o'ng'ishli ish kuni tilaymiz. Maktab yillarında bilimni nishib to'playsan, shuning bilan turmush yo'lini belgilaysan. Bizning litsey bu yo'nalishda natijali ishlaydi. Bugungi topshiriqda Shamardan litseyi ishchanligi bilan tanishirsiz. Litsey ишекләрен ачып күрүгә, гөлләргә күмелгән чиста пөхтә коридорларны күргәч, һәркемдә бирдә уку теләге уяна. Фойега урнаштырылган зур аквариумда йөзеп йөрүче алтын балыклар бигрәк тә күңелне күтәреп җибәрә. Кешенең ярты гомере эштә уза бит. Балалар гына түгел, укытучылар, хезмәткәрләр дә мәктәпкә теләп йөрсеннәр һәм хезмәтләреннән тәм тапсыннар дигән омтылыш Шәмәрдән лицейын гел яңалыкка ымсындырып тора. Человек — это целая планета, с края до земли рукою не достать. Перекрытие звездных рек, вижу я на карте неба, нам-то там надо летать, города ускорят бег, с каждым живем быстрее, забывая посмотреть на звезды по ночам. Пара человек могут создать одной вселенной, нам-то там надо любить и мечтать. Я тебе подарю этот мир, разноцветный и яркий, лови. Не грусти, несмотря ни на что, мир вашему дому, и пусть будет все хорошо. Я тебе подарю этот мир, он наполнит цветами и красками. Не грусти, несмотря ни на что, мир вашему дому, и пусть будет все хорошо. Мир вашему дому, и пусть будет все хорошо. Мир вашему дому, пусть сбудется. А когда погаснет свет, время в темноте зависнет, вспоминая главную свою причину жить. Пара человек поменяет ход событий, нам-то там надо учиться любить. Я тебе подарю этот мир, разноцветный и яркий, лови. Не грусти, несмотря ни на что, мир вашему дому, и пусть будет все хорошо. Я тебе подарю этот мир, он наполнит цветами и красками.
Лицейбез республика күләмендә алдынгылар рәтендә йөри. Бер алган дәрәҗәне 10 еллар буе төшермичә тоту җиңелдән биреләме? Авырлыклар килеп чыкса, аннан ничек чыгалар? Шәмәрдән лицей директоры Илфат Рөстәм улы Мөхәммәтов белән әңгәмә барышында әнә шул сорауларга җавап табырбыз. Районыбызда балалар өчен тудырылган уңай шартлар һәм көчле педагог коллективның тырыш хезмәте нәтиҗәсендә 23-24 уку елында Шәмәрдән үсеш лицее зур нәтиҗәләргә иреште. Лицейебезнең сәләтле укучылары региональ, республика олимпиадаларында зур уңышларга ирештеләр. Бу күрсәткечләр елдан-ел арта бара. Районда 67, республикада 37 укучыбыз җиңүчеләр һәм призерлар булдылар. 10-нчы сыйныф укучысы Шайхов Амиргә региональ турда тарих, җәмгыять белеме, хокук, инглиз теле фәннәреннән тиңнәр булмады. Укытучылары Гатаулина Энҗе Илнуровна, Емельянова Ләйсән Мазитовна, Баширова Гөлназ Рауфовна. 11-нчы сыйныф укучысы Нурмиева Илбина региональ турда тарих фәненнән, республика турында Татарстан тарихыннан, татар теле һәм татар әдәбиятыннан призлы урынга лаек булды. Укытучылары Гатаулина Энҗе Илнуровна, Мулла Салихова Гөлсира Гусмановна. Укучыларыбыз укуда да сынатмыйлар. 9-нчы сыйныф укучыларының төп дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре уңышлы булды. Рус теле, математика, информатика, химия, география, рус әдәбияты, тарих, җәмгыять белеме, татар теленнән күрсәткечләр район күрсәткечләреннән югарырак. 13 укучы татар теле, рус теле, биология, информатика фәннәреннән имтиханнарны максималь балла тапшырды. 12 укучы үрнәк аттестат алуга иреште. 11-нче сыйныфта 30 укучы белем алды. Аларның барысы да бердәм дәүләт имтиханнарын уңышлы тапшырып, урта гомуми белем алу турындагы аттестат алдылар. Рус теле, математика, информатика, химия, рус әдәбияты буенча бердәм дәүләт имтиханнарының нәтиҗәсе район күрсәткечләре белән чагыштырганда югарырак булды. Бердәм дәүләт имтиханнарының нәтиҗәләре буенча лицейны тамамлаган 24 укучы 80 һәм аннан югарырак балл җыйды. Шуларның 16-сы рус теле буенча югары балл җыючылар. Икешәр югары балл җыючы профиль дәрәҗәсендәге математика, җәмгыять белеме буенча, ә берәр укучы физика, биология, тарих фәненнән югары балл җыюга иреште. Иванова Полина химия фәненнән 100 балл җыйды. Укытучысы Салахиев Фидейл Фазылдинович. 10 чыгарылыш сыйныф укучысы Россия Федерациясының укудагы уңышлары өчен медале белән бүләкләнде. Бу уңышлар укытучыларыбызның барысы да тынгысыз хезмәт нәтиҗәсе. Барлык педагог коллективына саулык, сәламәтлек, профессиональ үсеш һәм гаиләдә иминлек телим. Без Шәмәрдән лицее укучылары, уңган, оста, матурлар, тапкырлар һәм җитезләр. Без бик яхшы укыйбыз. Яхшылап карап калыгыз. Бу балалар бик тиздән үсеп җитеп, илебез өчен төрле шәхесләр булып, зур эшләр башкарырлар. Әлегә алар тырышып белем алалар, дәресләрдән соң төрле түгәрәкләргә йөриләр, төрле яктан үсеш алган шәхес булып тәрбияләнәләр. Уку белән бер рәттән тәрбия эше дә югары дәрәҗәдә алып барыла. Узган уку елында 6 А сыйныфының ата-аналар комитеты Тату сыйныф серләре республика бәйгесенең ярымфиналында катнашып призер булды. Күзләр җитә, диеп моңа суланыма.
Biz birinchi bo'l degan lozung bilan yashaymiz. Shunday maqsad bilan yashaganga Obyektiv ismli birinchi bo'lik komandasi komanda первых oldingilar premiyasi laureati bo'ldi ham Olg'a поехали forumuna qatnasha oldi. Konkurs первичных отделений butun Rossiya bәйгесендә җиңү яулап, күптән түгел генә грант отуыбыз турында хәбәр алынды. Беренчеләр хәрәкәтенең халыкара фестивалендә Губайдуллина Камилә без Россия гражданнары федераль проекты буенча тантаналы шартларда Россия Федерациясе гражданины паспортын алды. Әминеева Азизәгә паспортны Фәрит Мөхәммәтшин тапшырды. Лицейыбызның беренчеләр хәрәкәте елдан-ел алдынгылыкны бирмәслек итеп эшли. Новая волна поднимает меня в движение. Открываю себя, новых целей. Горизонт нас вдохновляет и зовет. Этот ветер молодой, весь в крыльях. Лети со мной, улыбайся и дерзай. В твоих руках все знаешь. Дай мне скорее руку, знай. Тут нет скуки, там, где сбываются мечты. Тебе есть место, и ты бой. Глаза горят, мы с тобой. В новом ритме только вперед, движение первых. Мы за своей идем звездой. Расправляем крылья, нас много, мы одна семья, вместе навсегда. Летим. Айда! Летим. Айда! Заряжай мечты, наводи мосты, помни корни свои. Быть человеком должен ты, доброта спасет мир. Этот голос нам знаком, расстояние нипочем. Разбегайся и взлетай, помни в движении сила. Дай мне скорее руку, знай, тут нет скуки, там, где сбываются мечты. Тебе есть место, и ты бой. Глаза горят, мы с тобой. В новом ритме только вперед, движение первых. Мы за своей идем звездой. Расправляем крылья, нас много, мы одна семья, вместе навсегда. Летим. Айда! Летим. Айда! Айда! Расправляем крылья, нас много, мы одна семья, вместе навсегда. Летим, айда! Я в движении. Мы в движении. Мы в движении. Всегда в движении. Bizde güç, bizde de Хәрәкәттә бәрәкәт. Дибит безнең халкыбызда. Сәламәт буласың килсә, хәрәкәтлән. Матур буласың килсә, хәрәкәтлән. Акыллы буласың килсә, хәрәкәтлән. Дип юкка гына язмаганнар. Шуңа күрә лицейбызда спорт белән шөгыльләнүгә зур игътибар бирелә.
Узган уку елында кызлар арасында да, егетләр арасында да Мәктәп волейбол лигасы республика проекты турнирының муниципаль этабының зона ярышларында беренче урынны алуга ирештеләр. Җитәкчеләре Галимов Динар Ильнарович, Газизов Дамир Илнурович һәм Хуснуддинов Илназ Ханифович. Авиамодель спорты буенча Алексеевск шәһәрендә уздырылган ярышларда Павел Валерьевич җитәкләгән команда алдынгылыкны бирмәде. Каликаев Руслан 1нче урын, Файзрахманов Юсуф 2нче һәм 3нче урыннар, Асруддинов Рушан 3нче урын, команда 1нче урынга лаек дип табылды. Түбән Камада республика күләм авиамодельләштерү буенча Импульс 2024 ярышларында Иванов Андрей 1нче урын, Волков Егор 2нче урын, команда призер булды. Лицеебезнең Смайл хореография коллективы Виктория 15нче халыкара сәнгать фестиваль конкурсының 1нче дәрәҗә дипломанты булды. Җитәкчесе Мустафина Айгөл Рушан кызы. Мин биергә бик яратам. Мин җитәкчебезне Айгөл Рушановнаны яратам. Төрле конкурсларда катнашабыз. Бию ул матурлыкка өйрәтә. Полевых цветов веночек, в утренней росе цветок, соловья запев свисточек, сок
уку елында балаларга һәм өлкәннәргә ашыгыч хәлләрдә табибка кадәр беренче ярдәм күрсәтергә өйрәтә торган беренче ярдәм бөтен Россия проектында катнашуны активлаштырдык. Әлеге проект кысаларында мастер-класслар һәм дәресләр үткәрәбез, видеокурслар үтәбез, гаилә чемпионатлары үткәрәбез, үз-үзенә беренче ярдәм күрсәтү күнекмәләренә өйрәнәбез. Бу эшләрне без укытучыбыз Валиуллин Дилус Менделеевич җитәкчелегендә алып барабыз. Выйду ночью в поле с конем, ночью темной тихо пойдем, мы пойдем с конем по полю вдвоем, мы пойдем с конем по полю вдвоем, мы пойдем с конем по полю вдвоем. Мы пойдем с конем по полю вдвоем. Ночкой темной звезд благодать, в поле никого не видать, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем. Только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем. Дай-ка я разок посмотрю, где рождает поле зарю. Ай, брусничный цвет, алый до рассвет, али есть то место, али его нет. Шка моё родники, дальних деревень огоньки. Ай, золотая рожь, ой, кудрявый лен, я влюблен в тебя, Россия, влюблен. Ай, золотая рожь, ой, кудрявый лен, влюблен в тебя, Россия, влюблен. Шулай күңелле яшибез, дуслар. Шәмәрдән лицейын бетергән егетләребез, кызларыбыз ил күләмендә алдынгылардан санала. Алга таба да шулай дәвам итсен, уңышларыбыз күп булсын.